Тип метод бу коммуникатив метод. Ягъни сөйләшергә, аралашырга өйрәтү. КФУ профессор Әлфия Юсупова туган телне өйрәтүдәге Европа алымы белән таныштыра. Ул катлаулы грамматик кагыйдәләрне дә җиңел, аңлаешлы формада җиткерүне күздә тота. 25 февральдә университетта шундый татар теле курслары башланачак. Анда теләгән һәркем бушлай йөри ала. Бу төркемнәрдә безнең Казан Федераль университетының милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе укытучылары эшли, фәнни дәрәҗәле укытучылар, бу өлкәдә зур тәҗрибә туплаган укытучылар, чөнки безнең 90-нчы еллардан башлап шушы татар телен белмәгән аудиториядә татар теле укыту тәҗрибәбез бар. Татар теле дәресләрен шушындый киң һәм якты аудиторияләрдә бирәчәкләр. Әлеге парталарда якынча 15 кеше утырыр дип планлаштырыла. Атнасына 2 мәртәбә 3 сәгать. Һәрбер дәрес 40 минут дәвам итә. Татар телен белү дәрәҗәсенә карап башлангыч, урта һәм татар телен камилләштерергә теләүчеләр өчен аерым төркемнәр булачак. 900 кеше курсларга язылган инде. Бу узган ел белән чагыштырганда 1/1 артык. Расписаниелар шулай төзеләчәк. Алардан да киңәшләр алганнан соң, чөнки кайбер кешеләр бары тик иртәнге якта гына килә алалар. Кайбер шушы курстагы йөрүчеләр нигездә шулар күбесе кичке якта гына эшләрдән соң килә алалар, чөнки анда эшләүчеләр бик күп. Казан Федераль университетында татар теле курслары 2011 елдан гамәлдә. Әмма халык шулай күпләп соңгы елларда килә диләр. Узган ел проектка министрлар һәм төрле ведомство җитәкчеләре дә актив кушыла башлады. Көз көне курсларга йөргәннәре инде быел яз коллегия утырышларында татар телендә чыгыш ясады. Безнең төп максат цифрлы карарларны җайлаштыру. Мәскәүдән кунаклар килде. Кызганычка каршы алар татар телендә сөйләшмиләр әле. Безнең җитәкчеләребезнең потенциалы зур, алар менә шушы этапта куелган бурычларны уңышлы гына хәл иттеләр. Һәм әле алга таба да бүгенге көндә безнең президент аппараты белән сөйләшүләр алып барыла. Киләчәктә дә җитәкчеләребез дә һәм аларның урынбасарлары да әлеге курсларга килер дип көтелә. Быел дәресләр Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән оештырылганга, аның сәгатьләрен дә арттырырга, күбрәк кешене дә җәлеп итәргә мөмкинлек туды. Тиздән курслар Ярчаллы белән Алабугада да башланачак. Аларга теләгән һәркем Казан Федераль университеты сайтына кереп языла ала. Айгөл Бәдретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.